Мынан 82 ел элек 1941 елның 22 июнь көнендә 12 сәгать 15 минутта СССРга фашист Германиясы һөҗүм итә. Та иң куркыныч һәм кан куйгыч сугыш башлана. Бу афәт һәрбер йортның ишеген шакый. Бүгенге датада без ветераннарны, тыл ветераннарын искә алабыз. Үзебезнең геройларыбызны искә алабыз. Һәм инде шул вакытларда колхозларда эшләп, тылда эшләп, заводларда эшләп, бөтен әйбердә җиңү өчен дигән, барлык әйбердә җиңү өчен дигән девиз белән яшәгән үзебезнең горур халкыбызны искә ала торган көн. Хәтер көне һәр вакытта безнең күңелләрдә үзенең урыны бар. Чөнки һәрбер зәби бабасын үткән гомерне искә ала. Барыбызның бер теләк дөньялары мен тыныч булсын. Менә без инде быел 11-нче сыйныф укучылар белән традицион рәвештә елда саен киләбез. Алар үзләренең сүзләрен җиткерәләр. Алар да бер теләктә илләр тыныч, матур булсын. Кайгы һәм хәтер көнне минем күңелемдә бик сагышлы булып саклана. Чөнки мин аның сугышның кичкенә булсам да сугыш эчендә үскән бала. Мин аларның немецларның пленнарында күрдем. Безгә кергән землянкада ятканны да беләм мин. Безнең күбрәк землянкада ятып булды. Чөнки мин Украина җирендә, Львов өлкәсендә туган бала. Митингта район башлыгы Альберт Хуҗин, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов, шагыйрә Лилия Садриева, чыгарылыш сыйныфлар исеменнән Мөслим лицей укучысы Зөһрә Минхаҗева чыгышлары тыңланды. Халык язучысы Фуат Садриев сүзләре белән әйтсәк, бөек ватан сугышы китергән михнәтне, бизмәннәр белән генә үлчәп булмаган авырлыкны сугыш чоры китаплары күтәргән. Мондай сугыш афәтләре инде яңа кабатланмасын. Без инде менә яшь солдатларыбызны үзебезнең Украинада хезмәт итүчеләрне исән сау кайтуларын теләп калабыз. Сугышларның бетүен, тыныч тормышта яшәүне өмет итеп калабыз. Митингка җыелучылар һәлак булышларны 1 минут тынлык белән искә алды. Чара ахырында мәңгелек ут янында һәйкәлләргә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.